Роберт Миннуллин, энекәш кирәкми. Сезгә рәхәт, берегез дә минем хәлдә түгелсез. Беләсезме, өйдә миңа кызыл түгел, күңелсез. Елыйсы да килә кайчак, уйлап ятам да. Юк шул минем абыем да, юк шул минем апам да, сеңлем дә, энем дә. Бергә уйныйсым бик тә килә минем дә. Ә күрше гөр килә, уйныйлар, шаяралар. Алар күп шул, күмәк шул, шуңа да шаяналар. Бер иптәш кирәк миңа, энекәш кирәк миңа. Яратып идем мин аны, хәтта елак булса да, бакчага да илтер идем, хәтта ерак булса да. Энем белән мин урамга уйнарга чыгар идем. Әгәр мине тыңламаса, ничек тә чыдар идем. Әтиләр бит ничә кабат алабыз дип алдыйлар. Бернән-бер малайларына бер энекәш алмыйлар. Күңелсез өйдә миңа, уенчык нигә миңа, бергәләшеп уйнарга. Бер иптәш кирәк миңа, берәү генә булса да, ямьсез генә булса да, елак кына булса да, энекәш кирәк миңа.